Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Әлмәттә авыл хуҗалыгы ярминкәләре тәмамланып килә. Калабызда халыкара җитлек миче туган балалар көнен билгеләп үттеләр. Ознакай мәктәпләрендә Әрләт Россия оешмасына кабул итү бара. Әлмәттә авыл хуҗалыгы ярминкәләре сезоны ябылырга тора. Октябрь башында старт алган сезонлы товарларны сату алу атна сайын диярлек Ленин урамында үзәк базар янәшәсендә оештырылган иде. Анда авыл хуҗалыгы товарларын җитештерүчеләр яшелчә, ит, сөт продуктлары, җиләк-җимеш алып чыкты. Рәдифә Нагманова дәвам итә. Әлі күні салқын болғанға әлі инде шәһәр халқы үзләренең запасларын әзерләп өлгергән авыл хуҗалыгы ярминкәсендә бүген сатып алучы күп күренми. Әгәрчә авыл хуҗалыгы продуктларын җитештерүчеләр үзләренең товарларын алып чыккан булса да. 2 ноктада ит һәм ит продуктлары берничә урында буал. Шуңа өстәп сезонына бәйле йон һәм мамык оек баш бияләйләр, шәлләр. Ярминкә өчен бүлеп бирелгән мәйданчыкта сатучыларның да саны көз уртасындагы сыман ук түгел. Бу аңлашыла. Яшелчә сезоны инде ябылды. Шулай да үз ит җитештерүчеләрен тапкан әлмәтлеләр ярминкәгә кабат килгән. Вот мне они больно хорошо нравятся, они вот очень дружелюбные, сами посоветуют, все подскажут. Шимешан авыл хуҗалыгы җитештерү кооперативы Әлмәт ярминкәләрендә еш катнашучыларның берсе. 6 ел эшләү дәвамында бу оешма ит һәм ит продуктлары, ярым фабрикатлар ясый. Әлбәттә, яратып алучы булгач, ярминкәдә еш катнашырга тырышалар. Монда атна сайын киләбез. Халык уже өйрәнде безнең монда килгәнгә. Безнең кыйммәт түгел итләр 60-80 сумнан. Көтеп калабыз. Бездә полуфабрикатлар да бар. Нефарышлар да, мантык, алыпсылар да, билминнәр ясыйбыз. Сөлей авылы егете Раил Гыйбадуллин да ярминкәгә ат ите, ат казылыгы алып чыккан. Бу юлы кеше әз булса да, башка атналарда үзләре җитештергән иткә ихтыяҗ булуын билгеләп үтте егет. Моңа урын алыштыруда тәэсир итми калмагандыр ди сатучылар. Әминов урамыннан бу елны ярминкә Ленин урамына күчте. Октябрь башыннан старт алган ярминкәләр инде азагына якынлашып килә. Рәдифә Нагманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга 17 ноябрь халыкара җитлек миче туган балалар көне. Шул уңайдан Әлмәт балалар хастаханәсендә чара узды. Бәйрәм үзәгендә вакытыннан алда яисә соңарып туган һәм дөньяга килү барышында авырлыклар кичергән балалар. Кунаклар Әлмәттән генә түгел, Бөгелмә, Лениногорск, Ознакай шәһәрләреннән дә бар иде. Тулырак Алсу Әхмәтҗанова материалында. Мариям белән Шакира игезәкләр, әниләре әйтүенчә, алар 26 атнада дөньяга килә. Авырлыклары нибары 655 һәм 654 грамм. Кызлар күптән түгел генә 5 яшьләрен тутырган. Балаларның сау-сәламәт булып, күңел ачып йөрүләрен күрү ана кешегә әйтеп бетергесез зур бәхет. Я понимала, что это слишком рано, и они слишком маленькие, и было очень страшно. И я не уверена, что я бы это смогла выдержать без наших чудесных врачей, особенно без Максима Павловича, врач, который сопровождал моих девочек. 37 атнага кадәр дөньяга килгән сабыйлар җитлек миче туган санала. Гадәттә андыйларның авырлыгы кило ярымнан ким була ди табиблар. Әлмәт өчен бу мәсьәлә актуаль. Мәсәлән, агымдагы елда Әлмәт бала табу йортында 80 бала дөньяга вакытыннан алда килгән. Хәзер медицина көчле. 500 граммлы яңа туган баланы да үстерергә ярдәм итәләр. Ләкин авырга узарга планлаштырып йөргән, киләчәктә әни булырга теләгән кызларга табиблар сәламәтлекне бүгеннән үк сакларга киңәш итә. Баланың сәламәтлеге әнидән башлана. Ну, в среднем всегда процент 1, 6-8%. Это несмотря на то, что этим занимаются многие ученые. То есть все хотят эту проблему решить, но пока она неразрешима. Җитлек миче туу кебек үк соңарып туган баланың да сәламәтлегенә зыян килергә мөмкин. Ничек кенә булмасын, сабыйларын исән калдырырга булышкан табиблар әниләрнең йөрәк түрләрендә аерым урын алып тора. Рәхмәт сүзләрендә алар күз яшьсез әйтә алмый. Вследствие этого мы пребывали в данном учреждении, в этой клинике. Она была 23 дня на ЭВЛ. К сожалению, не могла сама дышать. Но мы справились. Замечательные врачи в этой клинике нам помогли, делают великое дело. Бу истәлекле көннең максаты ата-аналарга һәм балаларга ярдәм итү. Вакытыннан алда туу хөкем түгел. Заманча медицина бу проблеманы хәл итәргә сәләтле булуын аңлату, ди оештыручылар. 13 яшьтән, 10 яшьтән әнидән уже килә бу. Әни кыз баланы тәрбияләп үстерергә тиеш. Әгәр дә берәр нинди төрле шир булса, обязательно ул ширне күреп, элекрәк күреп, как русча әйтмешли профилактика ясарга кирәк.
Алсу Ахмаджанова, Диана Юдина, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай районы мәктәпләрендә башлангыч сыйныф укучыларын Орлят Россия оешмасына кабул итү бара. Бу бәйрәм көнендә Бөркетләр янында укытучылар, ата-аналар, югары сыйныф укучылары, остазлар, чакырылган кунаклар да катнаша. Шәһәрнең 5нче мәктәбендә узган чараны безнең коллегаларыбыз да күреп кайтты. Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Бу тантаналы чара балалар өчен аеруча мөһим, чөнки ул Бөркетләр иленә ишекләр ача. Анда аларны күп яңа, белемле, кызыклы һәм файдалы дөнья көтә. Чарада катнашучыларны муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин да сәламләп, бу яңа зур биеклек белән тәбрикләде. Укучыларны алда тагын да тырышып белем алырга өндәде. Сегодня вы выступаете ряды нового такого сообщества, содружества, Орлята России. Раньше были орлятами, пионерами, комсомольцами. Бөркет билгесе бердәмлекне, кыюлыкны, югарыга омтылуны символлаштыра. Башлангыч сыйныф укучыларына значоклар һәм хәрәкәт символлары тапшырылды. Нас сегодня в такой праздничной обстановке ввели. Мы стали орлятами России. Сегодня мы вступили в Орляты. Мы должны учиться хорошо и вести себя хорошо. Мне очень интересно быть орленком. Это очень хорошо и познавательно, и интересно. Мне это очень нравится, что устроили в честь такого. Это очень красиво. Спасибо большое организаторам. Надеюсь, мы, орлята, будем держать свое слово. Все у нас будет хорошо, отлично, будем учиться, стараться. Бүтән Россия буйлап сибелгән алдынгылар хәрәкәтенең беренче баскычында булган кечкенә бөркетләр бергәләп флешмоб биеделәр, җыр башкардылар. Бу берләшмәгә кабул ителгән башлангыч мәктәп укучылары дуслыкка, үзара ярдәмләшүгә өйрәнәләр, игелекле эшләр башкаралар, буш вакытларын файдалы үткәрәләр. Действительно, орлята – это достойное звание, и я думаю, что каждый из учеников, конечно же, достойно принесет это звание, потому что орленок – это тот, который всегда и везде впереди. Балаларның шатлыгын уртаклашырга әти-әниләр дә килгән, алар бу юнәлешне хуплыйлар. Нәкъ 35 ел элек биредә мин үзем октябрят булдым, һәм инде бүген үземнең балам Орлятыга кертеләр. Шушы безнең горурлыкларыбыз, ышанычларыбыз киләчәктә алга таба тырышып укырлар дип ышанасы килә. Мин шат, мин орленок. Мондый чара районның барлык мәктәпләрендә дә уза. Орлята Россия дип язылган значоклар бүген 5нче мәктәпнең 1-4 сыйныфында укучы 204 балага тапшырылды. Без аларга уңышлар телик. Эльмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Колабызда Татарстан Республикасы муниципаль хезмәткәрләре спартакиадасы кысаларында мини-футбол буенча ярышлар узды. Олнас футбол стадионы манежында ярышларда катнашу өчен 10 муниципаль районнан командалар җыелган иде. Нәтиҗәләрен алдагы сюжетта белә аласыз. Колабызда узучы Татарстан Республикасы муниципаль хезмәткәрләре спартакиадасының мини-футбол буенча этабы Ознакай, Казан, Чистай, Алабуга, Яр-Чаллы, Яшел Үзән, Зәй, Түбән Кама, Нурлат спортчыларын җыйды. Спортчы дигәннәрем әлеге муниципаль районнарның җитәкчеләре һәм белгечләре. Бүген алар рәсми костюм чалбарларын, футбол шортларын алмашып, араларында иң җитезләрен билгели. Хәзер бара торган уен финалда Әлмәт командасы белән очрашырга тиешле команданы билгели. Биредә Казан һәм Ознакай көч сынаша. Уенчыларның дәртенә караганда берсенең дә җиңеләсе килми. Әлмәтләр белән быел 1-0 тордык, узган елны 1-0 җиңгән идек. Хәзер инде Казан белән уйныйбыз. Монда инде иң көчле командалар Әлмәт, Ознакай, Казан. Шуңа күрә уйныйбыз әле. Казанны җиңсәк алда бирсә, беренче урынга да чыгарбыз. Шуңа күрә алга, Ознакай вперед. Спартакиада барлыгы 9 спорт төреннән ярышларны үз эченә ала. Аның нәтиҗәләре ел азагында чыгарылачак. Мини-футбол буенча ярышларда соңгы этапларның берсе. 4 спорт түренә уен булачак. Ул легкая атлетика, плавание, шахматы һәм бадминтон. Бу Казанда 2-3 декабрьнең 2-3 көнне үтәчәк. Мини-футболдан финал нәтиҗәләре буенча 3 иң көчле команда исемлеген казанлылар җитәкләде. Икенче һәм өченче урыннарны Әлмәт һәм Ознакай командалары бүлеште. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Bir işraшу үзе bir гомер ди халык. Калабызның актив пенсионерлары бу сүзләр белән килешеп кенә калмый, бәйрәм оештырып үзләренең күңелләрен үзләре күрә. Лайыклы ялда балалар, оныклар гына кайгыртудан тыш, үзләре өчен дә вакыт таба белүче әлмәтләрнең бір өлеше иске әлмәт мәдәният йортында шөгыльләнә. Бу көннәрдә Славянка төркеме үзенең 8 яшен тутырды. Үз сыйфатларыңны һәм сәләтләрне ашыклау күп кенә әлмәт әби бабайларының бүгенгесе. Дөнья куып яшьлектә вакыт җиткерә алмаган өлкән буын вәкилләре хор, вокал белән дә шөгыльләнә. Әлмәттә фикердәшләрне берләштерүче төркемнәрнең берсе Славянка физкультура сәламәтләндерү клубы. Аның эшчәнлеге иске әлмәт мәдәният йортында бара. В нашем клубе приходят девчата новенькие, они встречают заботу, внимание, поддержку. Правда ведь? Славянка төркеменең 8 яшен бәйрәм итүгә берәүләр проза, шигырь, җыр әзерләгән, икенчеләр бию аша әйтәсе килгән фикерләрен җиткерә. Һәр чыгыш күңел җылысын һәм җан-тән белән бирелеп башкаруны чагылдыра. Мы стараемся каждый год отмечать наши дни рождения, потому что тут у нас пенсионерки, пенсионеры, все такие общительные. И есть повод собраться, поделиться своими впечатлениями, своими чувствами, внутренней своей позитивной энергией. И у нас сегодня еще и гости. Мы пригласили очень много гостей. Славянка физкультура сәламәтләндерү төркемендә шөгыльләнүчеләрнең иҗади сәләтләре киң. Бәйрәм программасыннан тыш биредә кул эшләнмәләре күргәзмәсе дә оештырылган иде. Лина Хасаншина, Диана Юдина, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.